Хәерле иртә, Татарстан дәүләт телевидениесының яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студиядә Ания Гыйбадуллина. Безнең бүгенге тапшыруда. Чапты атым Казанда Республика көне уңаеннан башкалабызда Казан халыкара ат спорты комплексында ярышлар оештырыла. Аның эше дәвам итә. Кама тамагының Куйбышев Затоны бистәсендә Туфан Миңнуллин исемендәге 4нче Бөтенроссия драматурглар семинары узды. Милләтебез хәзинәләре башкаланың шул исемдәге балалар лагерында бер атна вакыт эчендә ниләр эшләргә өлгерәләр? Һава торышы турында кисәк кенә суытып җибәргәннән соң синоптиклар бу атнада Татарстанда янәдән җылыта башлый дип хәбәр итте. Бүген 29 августта көндез һава температурасы 18 градус җылы була. Иртәгә 30 августта плюс 20 градус. Республикада җәйнең соңгы көне коры һәм җылы булыр дип фаразлана. Белем көнендә дә шундый ук һава торышы көтелә. Татарстан Рәисе Рөстәм Миңнехановның республикабыз районнары буенча эш сәфәрләре дәвам итә. Саба районында булган эчтәлекле программа турында хәбәрчебез язмасында. Татарстан Рәисе Рөстәм Миңнеханов эш сәфәре белән Саба районында булды. Аны Саба районы башлыгы Рәис Миңнеханов, республика вице-премьеры, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров озатып йөрде. Биредә республика рәисе Сабада аграр көллиятнең яңа тулай торагын карады. Көллияттә 293 кеше белем ала. Тулай торагы 173 урынга исәпләнгән. Тулай тораклары ремонтлау безнең хәзерге вакытта бара. Рәисебез тарафыннан ел саен безнең тулай торакларга 400 миллион, ресурс үзәкләренә ремонт ясау өчен 500 миллион акча бүлеп бирелә. Менә быел безнең 9 ресурс үзәге, 4 тулай торак ремонтлана. Рөстәм Миңнеханов биологик чистарту корылмаларын да карады. Биредә технологик процесслар автоматлаштырылган. Иң куанычлысы, Рөстәм Миңнеханов Сабада ат спорты комплексын ачуда катнашты. Менә монда яңа бина, бик тә атчылык белән ахыргы вакытларда республикада эш ныгыды. Атчылык безнең халык өчен ул борынгы заманнан килгән һәм без атка мөнәсәбәтебез бик яхшы, тагын да яхшырак булачак. Бик зур рәхмәт сезгә. Әлеге комплекс 2014 елда Газпром балаларга программасы ярдәмендә төзелгән. Анда ел дәвамында Саба районы кубогына Россия төбәкләре вәкилләре катнашында ат ярышлары үткәрелә. Безнең инде бүген чыннан да зур вакыйга. Атларга менә яши торган урын ясалды дип әйтергә кирәк. 20 баш атка. Шулай ук манеж өстәмә төзелде. 11-12 сентябрьләрдә монда уже без көтәбез зур ярыш. Монда киләчәк бөтен Татарстаныбыздан һәм күрше регионнардан ярышка һәм менә шушы объектны без кулланачакбыз инде. Фарис Мөхәммәтов, Максим Коронский, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Татарстаннан киткән атлар Алтайга килеп җитте. Татар токымыннан булган атларны Алтай Евразия үзәге стелласы янында каршы алдылар. Татарстанлылар 3000 километрдан артык юл уздылар. 3000 чакрымны 35 көндә. Татарстаннан Алтайга оештырылган беренче ат чабышы уңышлы узды. Кунакларны Алтайдагы гореф-гадәтләр буенча каршы алдылар. Йөгерешкә татар токымыннан булган 6 айгыр сайлап алынган иде. Ул токым бөтенләй диярлек юкка чыккан булып саналса да, хәзер аның санын республикада арттыра башладылар. Татарлары үзләре юл буенча бик чыдамлы. Погодага бирешмиләр. Суыкка да, эссегә дә, кигәвенчә кигәдән нитәләр, чыдамлы. Что алар монда бик үз урыннарын табачаклар, яхшы гына ашатырлар, карарлар, йөртерләр. Мондый сәяхәт әлеге ат токымы турында сөйләп кенә калмыйча, аның матурлыгын һәм нәфислеген күрсәтү өчен менә дигән мөмкинлек. Атлар көн саен 80 километрдан да артыграк ара үттеләр. Алтайга килүебез безнең бу татар породасы атларның саклау мәсьәләсе, арттыру мәсьәләсе, киләчәккә дә бу породаны селекция буенча, киләчәктә дә шулай арттыру буенча планнар бар. Бу атлар безнең Алтайда кала, аның 4-се безнең Карим дигән хуҗалыкта монда кала, ә 2-се балалар атта өйрәнү мәктәбенә тапшырыла. Бүген Татарстанда 1000гә якын шундый ат исәпләнә. Хәзер алар Алтайда да бар. Алтайдагы атларга сертификат тапшырылды, ә Татарстанга агачтан эшләнгән ат чабышы символын бүләк иттеләр. Мондый токымлы атларны Алтайдагы Карым бистәсендә үрчетәләр. Мы республика, вы все знаете, третья в стране по количеству поголовья лошадей. Но 6 лошадей нам и не помешают. Алтайга барып җиткән 6 айгыр да шунда кала. Бу ике республика арасындагы дуслык билгесен гәүдәләндерә. Чулпан Әмири, Ольга Усольцева, Татарстан яңалыклары, Алтай Республикасы. Республика көне уңаеннан гадәттәгечә башкалабыз Казанда күп санлы бәйрәм чаралары уздырыла. Ат спорты бәйрәме дә Республика көнен билгеләп үтүнең аерылгысыз өлеше. Әлеге чарада Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнехановның да катнашуы көтелә. 30 август көнне көндезге сәгать 2-дә Казан халыкара ат спорты комплексында ат ярышлары башланып китә. Катнашучылар Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шаймиев кубогына, Берләшкән Гарәп Әмирлеге президенты һәм Татарстан Республикасы рәисе бүләге өчен көрәшә. Шулай ук нәни дусларны кызыклы программа көтә. Теләгән сабыйлар остаханәләрдә, төрле уеннарда катнашып, нәни атта да йөри ала. Чарада 30-дан артык эшмәкәр сәүдә рәтләрендә хатын-кызлар өчен бизәнү әйберләре, агачтан ясалган эшләнмәләр, татар халкының гореф-гадәтләрен чагылдырган сувенирлар тәкъдим итәргә җыена. Авылда җитештергән продукцияне дә биредә үк сатып алырга мөмкин. Бәйрәмдә татар эстрадасының танылган артистлары Фирдүс Тимаев, Гүзәл Уразова, Илсия Бәдретдинова да чыгыш ясар дип көтелә. Динә Нәҗметдинова, Татарстан яңалыклары. Казанда быел икенче тапкыр «Милләтебез хәзинәләре» дигән балалар лагерының профильле сменасы уза. 7 көнлек лагерьда ни эшләргә өлгереп булганын хәбәрчебез Мөршидә Җиһан күреп кайтты. Милләтебез хәзинәләре дип аталган махсус смена 2000 елдан бирле үткәрелә. Оештыручылары Идел татар яшьләр үзәге. Безнең быел 2 смена булды. Беренче смена 30 майда башланды, анда 18 көн булды. Ул сменага килделәр күптән безнең кечкенә балалар, кемнәр укуларын бетереп өлгерделәр. Ә хәзерге көндә 7 көнгә килделәр, инде олырак балалар, күбесе анда 9 сыйныфын бетереп, экзаменнар биреп, безгә ял итәргә килделәр. Әйтәсем килә әйдәманнар турында, һәрберсе аларның әйдәман булып кына түгел, әле аларның икенче яклары бар, алар остаханәләр алып баралар, остазлар, безнең бар актерлык осталыгы, бию, вокал һәм тагын шулай күп кенә остаханәләр эшләп килә. Лагерьга баруыбызда балаларның бик тырышып остаханәләрдә шөгыльләнгән чагына туры килде. Милләтебез хәзинәләре лагерена беренче тапкыр килдем. Хәзер безнең мастер-класс, без монда биибез. Хәрәкәтләрдән күренгәнчә, татар халык биюе остаханәсе. Раз, два, три. Раз, два, три. Балалар бик теләп киләләр һәм бик авызга карап торалар, аякларга карап торалар, нинди хәрәкәт безгә бирәләр икән диеп. Мәрхәбә! Мин монда төрек телен остаханәсен алып барам. Без балалар белән монда уйныйбыз, балаларга бик нык ошый. Алар теләп йөриләр. Һәр уеннарда мин, мин, мин уйныйм, әйдәгез мин барам дип әйтәләр инде. Милләтебез хәзинәләре лагере башкаларыннан Россия төбәкләрендә яшәүче татар балаларын берләштерү, аларга телне, гореф-гадәтләребезне, мәдәниятебезне, тарихыбызны өйрәтү юнәлешендә эш алып баруы белән үзенчәлекле. Без монда күп нәрсә эшлибез, монда дискотекларга йөрибез, кызлар белән танышабыз, малайлар белән танышабыз. Күп дус үземә таптым монда без. Мастер-класска йөрибез, бик миңа монда ошый. Минем исемем София. Мин Асикайдан килдем. Без мастер-класста. Безнең укытучы Гөлнара апа. Лагерь кысаларында үткәрелгән чара аша яшь милләттәшләребез халкыбызның милли традицияләре, гореф-гадәтләре белән якыннан таныша ала. Без өйрәнәбез тегәргә. Без ясыйбыз брошкалар, ләли тюльпан. Милләтебез хәзинәләре сменасына барлыгы илебезнең төрле төбәкләреннән 130 бала җыелган. Ә иң мөһиме, һәрберсенең күңеленә хуш килгән шөгыль сайлап алу мөмкинлеге бар. Мин Актерлык осталыгын укытам балаларга. Серләрен төшендерергә тырышам инде, ничек тә булса. Үзем алар белән бергә нәрсәнедер аңларга тырышам. Алардан да сорыйм, алар миннән сорыйлар. Милләтебез киләчәге лидер яшьләр кулында. Бу малайлар-кызлар киләчәктә дә сынатмас. Мөршидә Җиһан, Ринат Заһитгәрәев, Татарстан яңалыклары. Кама Тамагының Куйбышев Затоны бистәсендә Туфан Миңнуллин исемендәге 4нче Бөтенроссия драматурглар семинары узды. Әлеге чараны 2 елга бер тапкыр Татарстан Язучылар берлеге оештыра. Туфан Миңнуллинның туган ягы Кама Тамагының матур табигать кочагында драматурглар фикерләрен Ләлә Зәйнуллина тыңлап кайтты. Бик күп әсәрләре Татарстан Республикасында уйналган. Менә ниһаять 4нче семинар Туфан аганың туган ягына кайтты. Семинар флагын быел Туфан Миңнуллинның кызы Әлфия Миңнуллина һәм Данил Салихов күтәрде. Ул әлеге семинарның идея авторы һәм аңа нигез салучы. Туфан абый безнең олы йөрәкле, чын якташыбыз, менә ул монда җитми. Урыны җәннәттә булсын. Бик зур эшләр эшләп калдырды. Туфан Миңнуллинны күз алдына китергәч, бер фикер туа: начар язарга ярамый. Чарага Татарстаннан гына түгел, Мәскәүдән һәм Башкортстаннан да катнашучылар килгән. Менә бүгенге был мөһим сарага килүебезгә бик шатбыз, чөнки режиссер һәм драматург улар икеһе бер баланы тәрбияләп үстергән кебек, бер әҫәр өстендә эшләп, уны халыктың алдына сығара бит инде. Бик күп драматурглар булыр, әгәр ул җиңел булса. Менә шундый семинарга җыюы Татарстан Язучылар Союзының драматург бөтен Россия буенча. Бу бик зур мәктәп. Табигать кочагында яшь һәм инде күптән язучы драматургларның унлап пьесасы укылды. Бу семинарга үземнең соңгы елда язылган пьесамны тәкъдим иттем. Икенчедән, мин үзем Чаллы татар театрында әдәби бүлекне җитәклим һәм иң авырткан җир менә шушы иң уңышлы әйбәт пьесаны сайлау. Шуңа биредә катнашу, менә шушындый пьеса табылмас микән дигән бер сорауга җавап эзләү дә әле ул. Халык милли драматургия булганда тамашаларга яратып йөри. Драматургларның әсәрләрен Татарстан һәм Башкортстан Республикасы театры режиссерлары тыңлады. Шулай эш алып барылса, драматургның киләчәге булачак. Менә мин дә Башкортстанда шундай эшләр алып барырга тырышам. Бездә дә драматурглар әз, Татарстанда да алар әз. Менә театрларда барырга, театрларны җитәкләргә, театрларны күтәрергә ниндидер көч кирәк. Көч каян алырга була? Бары тик драматурглардан гына алырга була. Бу чара тәҗрибәле язучылар белән аралашу өчен мөмкинлек тә. Монда иң кызыгы миңа калса, аның бергә утырып автор үзе әсәрләрен укый. Әсәрне укыган вакытта монда драматург үзенең күзлегеннән, режиссер үзенең күзлегеннән, театр сәнгать белгече үзенең күзлегеннән карап, әлеге әсәргә төрле яклап бәя бирелә. Яңа әсәрләр языла икән, димәк, татар драматургиясенең киләчәге бар. Шөкер, Туфан аганың эше дәвам ителә. Ләлә Зайнуллина, Миләүшә Гыйльфанова, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Шәһәр администрациясе балконнары Казан тавышлары перформансы өчен сәхнәгә әверелде. Мэрия диварлары ачык төсләр белән бизәлде, ә балконнардан театр актерлары һәм Россиянең атказанган артисткасы Ольга Кабо башкаруында шигырьләр яңгырады. Кичәдә безнең хәбәрчебез Искәндәр Гыймалтдинов та булып кайтты. Кичәне Ла Примавера камера оркестры ачып җибәрде. Музыкантлар берничә лирик композиция башкарды. Тамашачыларның күңелләре күтәренке иде. Күпләр бер урында тирбәлеп торды, ә парлар вальс биергә төште. Хәтта балалар да беразга тынып калды һәм тылсымлы көйләр сихеренә бирелде. Хәтта безнең менә хезмәткәрләр, мэрия хезмәткәрләре, алар ниндидер шик тә белдерми. Алар да аңлый бу проектның шундый матур икәнен, безнең казанлылар һәм Казан кунаклары аны яратканын. Шуңа күрә инде без аны көтеп алабыз. Сюжет буенча төп героиня зур шәһәрнең кечкенә йортында яши. Ул зәңгәр планетада кече юл галактикасында урнашкан. Кыз кечкенә принц белән очрашырга хыяллана. Шуңа күрә һәр кич балконга чыга һәм ялгыз малайны күрү өмете белән иксез-чиксез йолдызлы күкне күзәтә. Аның янәшәсендә уникаль Казан мәчесе. Геройлар бергә дуслык һәм мәхәббәт, хыяллар һәм олыгаю турында фикер йөртәләр. Ә монда инде без шушы образга килгәндә, бу безнең Казан мәчесе һәм шушы, ничек дип әйтим, сюжетның үрелеп алып баручысы дип әйтергә була инде. Ольга Кабо көмеш чор шагыйрьләренең әсәрләрен укыды. Аның сүзләренчә, Бәләкәй принц әкияте балачакта һәм тормышта булган иң яхшы нәрсәләрне берләштерүче мәхәббәт тарихы. Шуңа күрә танылган авторларның шигъри юлларында бу хакта искә алулар перформанс сценаристлары уйлап чыгарган тарих белән идеаль рәвештә үрелеп бара. Мне кажется, вот такие мероприятия, они объединяют людей. Мондый чаралар кешеләрне берләштерә. Беркем дә үзен ялгыз итеп хис итмәсен иде. Без иҗат итәргә, яратырга тиеш. Нәкъ менә мондый театральләштерелгән чаралар бик кирәк. Казан тавышлары театральләштерелгән заманча тамашасы 2021 елдан бирле уздырыла. Әлеге вакыйга шәһәр һәм республика көнен бәйрәм итүгә багышланган чараларның беренчесе буларак кабул ителә. Искәндәр Гыймалтдинов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Иртәгә башкалабыз гармун моңнарына күмеләчәк. 38-нче Уйнагыз гармуннар фестиваленә бөтен Татарстаннан һәм Россия төбәкләреннән җыелган көй осталары җыйнала. Камал театры каршындагы мәйданнан Казан Кремленә кадәр араны көй моңнарга күмеп баручылар арасында Актаныш районындагы Баламишкин халык ансамбле гармунчылары да булачак. Бүген без әлеге ансамбльнең сәнгать җитәкчесе Илдус Харуновны актуаль әңгәмәгә чакырдык. Сәхифәне журналист Миназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Илдус әфәнде. Хәерле көннәр, хәерле көннәр, Миназым абый. Гармунга караганда, киемегезгә караганда сез инде бәйрәм көтеп яшисез шикелле. Бәйрәм инде, бәйрәм, тиздән бәйрәм якынлаша. Уйнагыз гармуннар, бәйрәм көтәбез инде. Бу инде безнең бәйрәм, республикада үтә торган быел инде менә 38-нче Уйнагыз гармуннар 38-нче тапкыр үтә бит инде. Ул инде безнең гармунчыларның безнең еллык нәтиҗәгә нәтиҗә ясау дип атала. Беренче тапкыр катнашуыбыз түгел. Беренче тапкыр гына катнашмыйбыз. Без инде 3 тапкыр. Чирканы чалган кешеләр. 3 тапкыр, 3 тапкыр лауреат булдык инде без монда. 5 тап, 5 тап, быел менә 6 тапкыр катнашабыз. Чирканчык бар, әйбәт. Шул үзебезнең ансамбль, Баламышкин ансамбле инде безнең. Актаныштагы Актанышның табигатының гүзәллеген күргән кеше буларак мин раслый алам. Анда туган кеше я Әлфия апа Абзалова шикелле җырчы булырга тиеш, я Кирам Сатиев шикелле оста гармунчы булырга тиеш. Ләкин заманның кырыслыгы дип әйтимме соң инде, менә ул гармун әзрәк икенчерәк планга күчә дип әйтәбез бит инде, без зарланабыз име. Шундый заманда гармунчылар ансамбле оештырырга алыну каян килде башыгызга андый уй? Оештыру дип безнең гармунчылар бит инде алар әзри. Аларның оешмаган чагы да юк иде. Алар бөтенесе дә мәдәният хезмәткәрләре, безнең егетләр барысы. Бер сызгыру белән килеп җитә торган кешеләр. Әйе, шулар шундый егетләр алар һәрберсе үзенең авылларында мәдәният йортларында эшлиләр. Гармунчылар алар инде үзләренең авылларында менә һәр чараны үткәреп килгән, менә мин аны әйтеп бара, әйтеп киләм бит инде, теге армиягә озату, мәҗлесләр, теге туй, киленне төшерү, килен каршы алу, кияү озату, менә шундый килен озату, алар бар менә шушы ниләр, чаралар авыл гармунчылары белән үтә. Алар инде менә шушы егетләр белән безнең. Алар үзләренең вазифалары шикелле. Авыл гармунчылары шул бит, туйга, урамга, чишмәгә төшергә профессионал гармунчыны чакырып булмый бит инде. Кирам абыйны да чакырып булмый. Шул авыл гармунчылары яшәсен, шул авыл гармунчылары булсын. Чиста күңелле, моңлы кеше генә гармунда уйнарга өйрәнергә мөмкин дигән фикер яшиме? Менә гармунга әйткәнебезчә инде әзрәк кенә игътибар кимү, халыкның күңеле икенче төрле булды дигән сүз бул. Менә сез аны читләргә чыгып та күреп беләсездер инде, менә гармунчыларга ничек кабул итәләр читләрдә. Халыкның күңеле үзгәрдеме? Әллә ул күңелдә бар, ләкин аны уятырга гына кирәк дип саныйсызмы? Чөнки бит сез чараларда үткәрәсез, менә бу гармунны тормышка ныграк кертер өчен. Юк, күңелдә бар инде ул. Соңгы елларда ул ничектер онытылып торды. Менә безнең халык мавыгып китте, димме? Әйе, мавыгып китте. Әйе, башка нәрсәгә теге байлык, ни артыннан үзебезнең теге гореф-гадәтләребезне оныта башладык. Менә соңгы елларда ул гореф-гадәтләр чыннан да күтәрелә башлады. Теге районнарда барлыгы, безнең районда да шулай ул, мәдәнияттә дә шулай. Гармоннар чынлап менә без үскәндә, мин үзем үскәндә хәтерлим. Әтиләр, абыйлар, менә минем күрше абыйлар рәхәтләнеп гармонны тотып, баянны тотып, урам буйлап клубка төшеп китәләр. Ул гадәти хәл иде. Гадәти хәл иде ул. Менә гадәти рәхәтләнеп төшеп, җырлап төшеп китәләр алар, урамнан җырлап төшеп китәләр, җырлап кайталар. Яшәү рәвеше. Әйе, ул шулай бит инде ул. Менә соңгы елларда ул теге ничектер мин яңа гына пресс-конференциядә әйтеп киттем инде. Теге дөнья куу. Урамда, әй, дөнья куу, кем урамда гармон күтәреп чыккан, ул ничектер дөрес кеше түгел дигән кебек кабул итәләр авылда. Дөрес кеше түгел, ул менә шуңа да инде без теге авылларга да чыга башладык. Теге авылларда менә бу шушы гармоннарны кайтару. Авылларда бит сагынып көтеп торалар инде ул. Күңелдә бар бит инде, барыбер. Бар ул, теге өлкән кешеләрдә бар ул. Ул инде безнең төп максатларның берсе инде, төп максатларның берсе дип кереп киткән идек. Менә безнең уйнаган шушы егетләрнең уйнаганын күреп, хотя бы 50 баланың, хотя бы 100 баланың берсе кулына гармон алса, ул инде киләчәккә әйбәт булыр дигән. Безнең максат шулай инде, максат. Әгәр дә инде теге авылларда мәктәп бетсә, ясле, садик бетсә, авыл бетә дип бара. Но гармон да әгәр дә бетә икән, ул инде гармонсыз авыл, ул ничектер моңсыз авыл инде. Ул гармоннар булган авыл, менә без бит авылларга керәбез. Менә без былтыр 22 авылда булдык. Шушы авылларда керәбез. Аны өлкәннәр, менә өлкән буын, хәзер инде яшьләр көтеп ала. Менә без йөрибез авылларда. Даже менә безнең арттан, авылдан авылга ереп йөргән кешеләр бар безнең белән. Илдус әфәнде, бездә бүген гармун тавышын ишетәсебез килә. Монда килгән икән, монда сезгә утырган икән гармун. Шуңа күрә без сезнең Баламишкинга йөрүчеләрнең җырга да мохтаҗ, бик маһир икәнлекләрен беләбез. Шуңа күрә барсы да җырлыйлар. Әйе, теге авылда әйтәләр бит, әгәр дә хөрмәт итсәгез инде бер җырлап та бирегез инде бит әйтәләр. Китеп бара еракка, әллә билгесез тарафка, әллә син торган якка, әллә билгесез тарафка, әллә син торган якка. Ак шарлаклар канат кага, хуш диләр икән алар. Минем сине яратуымны белмиләр икән алар. Ак шарлаклар канат кага, хуш диләр икән алар. Минем сине яратуымны белмиләр икән алар. Белмиләр икән алар. Афәрин, һәр вакытта шулай үзегез җырлап кына түгел, башкаларның да күңелен уятырлык иттереп яшәргә язсын Алла Тәгалә. Рәхмәт, рәхмәт, миңа рәхмәт, чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Яңадан бәйрәм чараларына әйләнеп кайтабыз. Бу атнада Татарстанда яшәүчеләрнең өстәмә ял көне була. Ул иртәгә 30 август Республика һәм шәһәр көнен бәйрәм итү белән бәйле. Казанда яшәүчеләрне һәм кунакларны зур бәйрәм программасы көтә. Горький исемендәге ял итү паркында төрле ярышлар планлаштырылган. Традиция буенча Кабан күле буенда махсус программа әзерләнә. Биредә милли кием, халык костюмы фестивале, ә Камал театры янында Безнең заман яшьләр фестиваленең гала-концерты. Шулай ук Евгений Плющенко командасының боз тамашасы, Ныкса яр буенда парк ачу, Казан